Исәнмесез, эфирда пәнжешәмбе көн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Яңгырлар ява, 20-13 йортында яшәүчеләр подъездда стеналар һәм түшәмнәрдән кайнар су ага дип зарлана. Азык-төлек, медикаментлар һәм 23 февральгә сюрпризлар яр Чаллыда хәрби хезмәткәрләр өчен чираттагы гуманитар ярдәм җибәрделәр. Подъездда яңгыр ява, безнең редакциягә Мәләкәс Аръягы микрорайонының 20-13 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренчә, подъездның стеналары һәм түшәмнәре буйлап кайнар су ага. Шул ук вакытта ул берничә фатирга да кергән, зыян кире кайтарылырмы һәм ни өчен коммуналь авария килеп чыккан? Бу сорауларга җавапны минем хезмәттәшем эзләдем. Беренче булып проблеманы 8-нче каттагы фатирларда яшәүчеләр күреп ала һәм ашыгыч рәвештә авария хезмәтен чакыра. Аларга электрны сөндерергә туры килә, шуңа күрә якынча 6 сәгать утсыз һәм аралашмыйча утырдык ди әлеге йортта яшәүчеләр. Кайберәүләрнең фатирында су баскан. По рассказам, 10-12 ведер вытащили. Балкон пострадал у них, как раз под нами. И кухня чуть-чуть. Обои отошли. Кайнар су стеналар һәм электр щитлары буйлап агып төште дип сөйли күп катлы йортта яшәүчеләр. Оннан беренче катка кадәр зыян килде ди алар. Вода тут была уже везде, по лифту текло, электрощит. Вот когда я выходил, электрощит текло там, вода. И все, больше не... До первого этажа спускалась вода. Писали, что вроде как на 9 этаже у кого-то в квартире обои начали отлетать. Ну, вода горячая была, поэтому, скорее всего. Потому что с нашего этажа это все бежало и вот попало дальше. Бу хәлне аңлату өчен без «Строим будущее» идарәче компаниясына мөрәҗәгать иттек. Коммуналь хезмәтләр аңлатуынча, гомуми файдалануга урыннарда 10 катта җылыту приборында проблема булган. Хәзерге вакытта сәбәпләрне ачыклау өчен экспертиза үткәрү турында килешү төзелә. Компенсация мәсьәләсе сәбәпләр ачыклангач хәл ителәчәк дип өстәделәр идарәче компаниядә. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әңгәмәләр эшкә кабул иткәндә генә үткәрелми. Кичә 9-нчы сыйныф укучылары рус теле буенча йомгаклау әңгәмәсе үттеләр. Аларны зачет яки не зачет системасы буенча бәйләгәннәр уңышлы үтү ОГЭга узу өчен билет булып тора. Безнең төшерү төркеме 32-нче мәктәптә булды. Биредә хезмәттәшебез укучылар белән аралашты һәм аларның имтихан алдыннан ничек әзерләнгәннәрен, иң җиңел һәм катлаулы биремнәрне белеп кайтты. Да. Сильно. Постукали одной рукой, другой рукой. Бу күнегүне укытучы укучылары белән башкара, бу 9-нчы сыйныф укучыларына брас булса да ял итү өчен кирәк. Мәктәп укучылары әңгәмә алдыннан бик нык борчыла. Алар көтү залында утырганда аудиториядә соңгы әзерлек инструктаж бара. Әңгәмәдә 4 бирем бар. Беренче бирем текстны уку, кычкырып уку. Икенчесе фикер үстәп текстны эчтәлеген сөйләү. Өченче бирем монолог. Дүртенчесе имтиханчы әңгәмәдәш белән диалог оештыру. Өченче бирем монолог укучыга сайлау өчен 3 тема тәкъдим ителә. Бу фотосурәтнең тасвирламасы яки аның беренче ризыгын ничек әзерләгәне яисә ни өчен табигатьне сакларга кирәклеге турында хикәя булырга мөмкин. Дүртенче сынау мәктәп укучысы белән әңгәмәдәш арасындагы диалог, аның ролендә чит ил яки туган тел укучысы чыгыш ясый. Эксперт буларак рус теле укытучысы булырга мөмкин. Алар укытучылар өчен чит кешеләр булмаса да, балалар барыбер борчыла. Собеседование үзде, укытучыларга рәхмәт бик зур. Мин экзаменларга әзерләнәм. Мин борчылам, ләкин мин үземә генә ышанам һәм укытучыларыма ышанам. Һәр үтелгән бирем өчен баллар исәпләнә. Аларның максималь күләме 20, иң әзе 10. Әңгәмә язылып барыла. Аудио язма Казанга республика мәгариф сыйфатын мониторинглау үзәгенә җибәрелә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнуддинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Азык-төлек, дарулар, шәхси посылкалар һәм 23 февральгә бүләкләр. Чаллыдан чираттагы гуманитар ярдәм җибәрелде. Барысында без бергә үзәге волонтерлары, шулай ук активистлар һәм битараф булмаган шәһәрдәшләребез җыйды. Безнең төшерү төркеме дә читтә калмады. Бүген активистлар һәм битараф булмаган чаллылар хәрбиләргә чираттагы ярдәм җибәрәләр. Посылкалар барысы бергә җыелган. Сугышчыларның берсенең әнисе хрен томыры белән помидордан өйдә ясалган салат алып килгән.
Каждую коробочку для наших солдат мы упаковываем с любовью, с теплотой из дома, с вкусняшками. Активистларга ер шоллылар да ярдәм итә, эшмәкәрләр дә читтә калмый, волонтерларга гуманитар ярдәм җыю өчен урын кирәклеген белгәч, эшмәкәр Дмитрий Трофимов үз складында биналар бүлеп биргән. Ул үзе дә волонтер, чөнки аның якын дуслары да махсус хәрби операция зонасында. Шуңа күрә ул сугышчыларга ярдәм итәргә карар итә. Мы помогаем нашим военнослужащим, собираем помощь, организовываем склад и отправляем на передок нашим челнинцам, и не только челнинцам, вообще любым военнослужащим. Рады помочь. Быстрее возвращайтесь домой. Гуманитар йөкнең чираттагы партиясында хәрбиләр өчен азык-төлек, җылы киемнәр, маскировка челтәрләре, амуниция, техник җиһазлар һәм башка күп нәрсәләр әзерләнгән. Мы сегодня отправляем и газеты для ребят, чтобы они могли там увидеть нашу жизнь. А также мы отправляем, есть у нас и коляски для госпиталя. Ну и, конечно же, большое спасибо хочется сказать всем жителям, которые принимают участие в нашем таком деле, благородном деле. Ну и в преддверии 23 февраля ребята, я думаю, получат посылки. Там есть некоторые сюрпризы к мужскому празднику, к Дню защитника Отечества. Я думаю, что все получится, все будет хорошо. Активистлар әйтүенчә, бартык уртак тырышлык белән генә җиңү яуларга мөмкин. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 12 по 17 февраля. ТЦ Грин. Первый этаж. Остановка Глобус. Подарочные сертификаты СПА-клуба «Растал». Роскошный подарок к празднику для близких, друзей и коллег. Узнайте подробнее на сайте rastal.ru и по телефону 4422. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.